Безне Аллаһ һидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субхана ва Таалагә хәмд сана мактауларыбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Гысылланып, тәһарәтләнеп, шушы мөбарәк гаиткә шатлана, Аллаһ Субхана ва Тааляның ризалыгын өмет итә. Аллаһу акбар, ла илаха иллаллаһу валлаһу акбар дип тәкбирләр әйтеп, гаиләләре белән саубуллашып, балаларын, җәмәгатьләрен тәбрикләп, шушы Аллаһның йорты мәчеткә, Бәйтуллаһыга килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мөбарәк булсын ураза гаитләре. Аллаһ Субхана ва Таала илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар, ауруларга хәерле шифалар, тауфиксызлыкта, динсезлектә жүрүчеләргә күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры Аллаһ Таала насыйп әйләсен. Тоткан уразаларыбыз, кылган изгелекләребез, бергән садакаларыбыз Аллаһ Субхана ва Таала хузурында кабул булсын. Киләчәк Рамазан айларында Аллаһ Таала саулык, сәламәтлек белән илкин тынычлыгында бергәләшеп үткәрергә һәм дә Аллаһ Субхана ва Тааланың ризалыгына ирешергә Аллаһ Таала җөмләбезгә дә насыйп әйләсен. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, бу елгы Рамазан ай буена бәйрәм булды һәм үзенә күрә бер мөгъҗиза булды. Мөгъҗиза дигән сүз урысча тәрҗемә иткәндә чудо. Нигә дисәгез, менә мин ничә ел инде имам булып эшлим, күпме генә яшәмәдем, күпме генә шушы дин эшендә хезмәт итмәдем. Беренче тапкыр Рамазан ае менә бу елда үткән шикелле күрәм. Иң яхшы күркәм, кая карама ураза тотучылар, кая карама авыз ачтыручылар, мәчетләрдә ифтарлар, мәчетләрдә генә түгел, кафе, рестораннарда ифтарлар, оешмаларда, хәтта оешма хуҗалары үзләре әле намаз укымаса да үзләренең шушы оешмадагы мусулман кардәшләренә ифтарлар үткәреп, үзләре дә шунда кәләпүшләр киеп, дугалар кылып, Коръән тавышларын ишетеп утырдылар. Бик күп кардәшләребез бу елны беренче тапкыр уразага кирип, ай буена ураза тоттылар. Күз алдыгызга китерегез, 2 көн генә түгел, 3 көн генә түгел, бәлки ай буена ураза тоттылар. Хәтта үзләре дә гаҗәпләнәләр. Сами себе удивляются, как я так смог. Субханаллах, Аллах Субхана ва Таала ярдәм бирде, дәрт бирде, көч бирде, ихлас бирде. Хәмдә Аллах Субхана ва Таала киләчәктә дә шушы ихластан, дәрттән безне аермаса иде. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ва кул джа'ал хакку ва захaqal батил иннал батила кана захуqa диде Аллаһ Таала Коръән Кәримендә. Әйт син, я пәйгамбәр, хаклык килде, истина пришла. Ялган качты, ялган һәр вакыт кача. Бераз гына, бер атна, бер ай, бер ел ялган дәвам итә дә, аннан соң кача. Ләкин безнең илебездә бер ел гына түгел, 70 елга якын религия опиум для народа дип дин тотучыларны, христианнарны булсын, мусулманнарны булсын, алардан килеп, аларны рәнҗитеп, аларны сергенгә җибәреп, аларның китапларын, Коръәннәрен, башка төрле асбапларын юк итеп, аларның ширкәүләрен, мәчетләрен бөтенләй суттылар, яктылар, я инде яхшы склад кына итсәләр, бер хәл, кайберләрен бөтенләй пивной иттеләр һәм дә ниндидер ночной клубта итеп мәсхәрә кылдылар. 70 ел үтте, Аллаһ Тааланың вәгъдәсе килеп җитеп, бүген кире шушы мәчетләр кайтты, манаралар күтәрелде. Яшьләр, альхамдулиллах, исламга килеп бүгенге көндә, альхамдулиллах, я мусульманин, альхамдулиллах, я соблюдаю пост дип, горурланып, с гордостью шушы сүзләрне әйтәләр. Әле кайбер кешенең әти-әниләре, 70-80 яшьтәге әти-әниләре ул кадәр ихласлы, ул хәтлек динне түгелдер, аларның балалары, аларның оныклары мәчеткә килеп бүгенге көндә, альхамдулиллах, я мусульман дип әйтеп торалар, альхамдулиллах. Менә шушы бу безнең илебездә. Әле кайбер илләрдә, шит илләрдә безнең илебезне, Россияны кафир иле ул дип әйтүчеләр бар. Там одни кафиры живут, там мусульман нет, даже если есть там истинные мусульмане дип бездән көлүчеләр дә бар. Ләкин карагыз, Россияның кыл уртасында бүгенге көндә
күпме мәчетләр, күпме мәдрәсәләр, күпме кешеләр намазга килә. Карагыз, авыз ачтырулар. Бу елны үзебезнең шушы республиканский ифтарда гына 12-гә якын 1000 кеше булды. Президент та шунда катнашты, аның ярдәмчеләре дә шунда катнашты. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, бу хикмәт түгелме? Бу Аллаһ Тәгаләнең бүләге түгелме? Шуның өчен шөкранә кылырга кирәк. Әлхәмдүлиллаһ дип шөкранә кылырга кирәк һәм күз тимәсен. Күз тимәсен. Кайбер вакытны күздә тия. Әкертенәп үзебезнең динебезне, үзебезнең милләтебезне, үзебезнең тарихыбызны кайтара торган булсак, ул вакытны хәтта дошманнар да безне хөрмәт итәләр. Иншааллах. Аллаһ субхана ва тааля Коръән Кәримендә Рамазан айы хакында әйтте: "Шахру Рамазан аллази унзила фиһи ал-Qur'ан." Рамазан айы ул шундый мубарак ай, Рамазан айында Аллаһ Тәгалә Коръәнне иңдерә башлады. Не спаслался Коран месяц Рамазан. Менә шушы ай, бәрәкәт айы үтте дә китте. Ничек тотырбыз? Ничек булыр икән? Булдыра алырмы микән? Көненә анда 1 литр, литр ярым, 2 литр су эчәргә кушкан иде врач. Эчмичә ничек тормын? Ярый инде ашамасам дип торучылар бүгенге көндә әлхәмдүлиллаһ суларын да эчмәделәр, ризыкларын да ашамадылар һәм сәламәтләндерделәр дә. Аллаһ Тәгалә сәламәтлек бирә. Ләкин Аллаһ Тәгалә уразаны сәламәтлек өчен тотыгыз димәде. Лааллакум таттакун, шаят ки сез Аллаһка якынрак булырсыз. Будете богобоязненным дип Аллаһ субхана ва тааля Рамазан айында безгә менә шушындый шарт куйды. Шушы сүзләрне әйтте. Уразада ай буена ураза тотып, ай буена мәчеткә җиреп, ай буена изгелек кылганнан соң бәндә үзгәрә, күңелләре йомшара. Калбы моның тагы да йомшаграк була да, һәм дә Аллаһ субхана ва тааляга ул якын бәндә якын кыл була. Кемдер анда тәмәксеннән кытыла алмый, кемдер аракысын ташлый алмый, кемдер сугынуны ташлый алмый, кемдер анда зинага баруны ташлый алмый. Рамазан айында шушы воздержусь хотя бы месяц. Бер ай булса да сабыр итем дип сабыр итә дә, бер ай үткәннән соң каралы. Миндә, оказывается, силы воли бар икән, миндә ихтияри көч бар икән дип, менә үз-үзен тагы да үзгәртә торган була. Шушындый ай ул. Ай буена мәдрәсә, школа. Нинди школа? Ризыкның кадерен белә торган, ач кешенең хәлен белә торган, вакытның кадерен белә торган, изгелекләр эшли торган, һәм дә Аллаһ каршында Раббым гафу ит мине дип тәүбә кылып Аллаһ Тәгаләдән гафу итүне сорый торган айлар. Үтте дә китте. Үтте дә китте. Ничек тотырбыз икән? Бик зак бит ул дигән идек, карагыз, җәмәгать, һәрбер үткән нәрсә, ул нәрсә иҗрак, үтте, не вернешь. Ләкин һәрбер киләчәк нәрсә якын. Шуның эчендә вакыттан да кадерлерәк нәрсә юк. Вакытның кадерен белергә кирәк һәм Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. И Раббым, киләсе Рамазаннарга хәтлек яшәтсәң иде бине. Уйлап карыйк әле, былтыр Рамазанда кемнәр бар иде? Фәлән кеше үлде, тегесе үлде, монсы авыртып ята. Без бит исән. Сахабалар нәрсә дип дуа кылалар иде? И Раббым, киләчәк Рамазанны күрсәк иде дип дуа кылалар иде. Рамазан үткәч, и Раббым, уразамны кабул итсәң дип дуа кылалар иде. Әле бүген иртә белән иртәнге намазда хәбәр килде. Бер Искәндәр исемле бер архитектор кардәшебез, аңар әле 40-42 яшь булгандыр. 2 көн авыртты да, 3нче көнгә менә бүген үлде. Иләдән соң җаназасы була Арчада. Карагыз. Шушы 50 яшьлек, 40 яшьлек, 60 яшьлек кешеләр дөньядан үтеп бара. Әле 70, 80, 90 яшьлек әби бабайлар дөньяда яшәп бара. Шуның өчен беребездә дә гарантия юк. Киләсе Рамазанга хәтлек яшибезме, юкмы? Шуның өчен Аллаһ субхана ва таалядан сорарга кирәк. И Раббым, шушы Рамазанда әлхәмдүлиллаһ тота алдым. Киләсе Рамазанны күрергә насыйп итсәң иде дип Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешбез. Ай буена тарих намазлары укылды. Кайбер вакытны имам заграк укыса, ясиганымы, ахшамнымы, бүген бик зак укыды, долго читал, длинную суру читал дип кайберләребез возмущаемся. А монда сәгать ярым, 1,5 часа, кайберләре 2 сәгать кич белән, төннә белән намазлар укылды.
Бүген әгәрдә Татар Казанда бір 80 мәчет булса, шуның 30-35%-ында Коръан чыктылар, хатым кылдылар. Беренче көннән алып, актык көнгә кадәр Коръанны наизусть карыйлар, укып, артыннан сәгатьләп кешеләр җылы-җылы тыңлап тордылар. Менә бу хакыйкый силы воли, хакыйкый үзебезнең ихтияри кешебезне тәрбияләү. Әгәр шушы силы воли, үзебезнең ихтияри кеш Рамазан айында бик каты тәрбияләнә, һәм бер айда үзебезгә энергия җыябыз, Тақат дигән сүз бар. Татарларда инде онытыла башлады. Әбидән сорасаң, әби хәлең ничек? Тақатым юк, тақатым бетте ди. Тақат дигән сүз бу энергия. Энергия. Арабстанда ул электричество дигән сүз. Менә шушы бер айда үзебезгә энергия җыябыз да, калган 11 айга шушы җитә. Нинди энергия? Май түгел, ризык түгел. Ләалләкум таттакун, Аллаһ Тәгалә әйтә, шаят ки ураза тотып, Аллаһ Тәгаләгә якын булырсыз һәм ихласлы булырсыз, тақва булырсыз. Тақвалык нәрсә ул? Тақвалык ул богобоязненность. Тақвалык ул чалма белән яки сакал белән генә түгел, тақвалык ул менә монда булырга тиеш. Йөрәгебездә, күңелебездә булырга тиеш. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шуның өчен Рамазан айында безне тәрбияли. Әлхәмдүлиллаһ. Кайбер кеше әле намазын укымаган. Намазына басмаган, 5 вакыт намазны укымый, әмма ләкин ураза тота. Ай буена ураза тотучылар бар, әле намазга басмаган, яки иртәнге намазны кичке намаз гына укый. Әлбәттә без беләбез, беренчесе нәрсә ла илаха иллаллаһ Мухаммаdur Расулуллаһ шаһадат. Икенчесе намаз, соңыннан закат, соңыннан Рамазан айында ураза тоту, 5-нчесе хаҗ. Ләкин син намаз укымасаң, ураза тотма дип әйтергә хакыбыз юк. Тотсын ул уразасын. Катнашсын ифтарларда, бергә дуа кылсын, бергә Аллаһ Тәгаләдән сорасын һәм уйласын, карале, булдыра алдым бит. Бөтен кеше намаз укый. Менә бу кешене беләм мин, ул миңа караганда картырак, ул миңа караганда бергә мәктәптә укый идек, миңа караганда начаррак укый иде. Ул бит инде Коръанны өйрәнгән, намазга баскан. Ник мин анда баса алмыйммыни? Мин өйрәнә алмыйммыни дип, менә бу эштә көнләшергә дә ярый. Именно менә ревновать в этом месте можно. Әгәр дә бер кеше намаз укый икән, Коръан укырга өйрәнгән икән, и Раббым, миңа да насыйп итсәң иде намаз укырга, миңа да насыйп итсәң иде Коръан өйрәнергә дип, менә монда ак көнләшү белән көнләшергә кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына Җабраил алейхиссалам килеп дәрес бирде. Җабраил алейхиссалам пәйгамбәрбездән сорады, пәйгамбәрбез җавап бирде. Бүгенге көндә мәдрәсәгә бару шарт түгел. Белмәгән кеше белгән кешедән сорый да, ул теге кеше җавап бирә дә, сораган кеше шәкерт була, җавап биргән кеше остаз була. Элек юк иде алар. Интернетта юк иде, YouTube'та юк иде, Google'да юк иде. Алайда кешеләр качып булса да өйрәнәләр. Ә бүген заманасы шулай булды. Мине өйрәтмәделәр. Хәзрәтләр белмиләр, тегеләр юк, ишеткәнем юк дип әйтергә беребезнең дә хакыбыз юк. Хәзрәткә килмәсәң дә Google'га бас. Что такое ислам? Что такое иман? Что такое шахада? Что такое пост? Как поститься? Что молиться? Где какую суру читать? Бөтенсе дә бар. Шуның өчен мин өйрәтмәделәр. Миңа заманасы шулай булды дип әйтергә беребезнең дә хакыбыз юк. Җабраил алейхиссалам килде дә пәйгамбәрбездән сорады, иман нәрсә ул? Ислам нәрсә ул? Һәм өченчесен сорады, ихсан нәрсә ул? Менә шушы иман нәрсә ул дигәндә, Алла пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ашһаду ан ла илаха иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу" дип иман китерү, шахада, свидетельство о том, что нет божества кроме Аллаха, и Мухаммад его истинный пророк и посланник. Икенчесе намаз, өченчесе закат, дүртенчесе Рамазан айында ураза тоту, 5-нчесе хаҗ. Шул вакытны Җабраил әйтте: "Ахсанта, дөрес, садакта, дөрес әйттең" ди. Соңыннан сорады нәрсә? Иман нәрсә ул? В кого мы должны еще поверить? Беренчесе аманту биллахи, Аллаһның барлыгына инандык. Аллаһның барлыгына ышанмасак, ул вакытны бернинди файда юк синең намаз укуда. Әби укыды, бабай укыды дип кенә әйтеп булмый. Аллаһның барлыгына инанырга кирәк. Шушы инану булмаса, намазларыбыз да, ниябез дә кабул булмый. Аманту биллахи,
ve melaiketihi. Feriştelerge inanu. Vera в ангелов. Бар фәрештәләр, бар җиннәр, бар җиннәрнең яхшылары, бар яманнары. Бу вагызда гына аны бөтенсенә сөйләп бетереп булмый. Ләкин беренче Аллаһка, фәрештәләргә иман китерү ва русули, пәйгамбәрләргә иман китерү. Вера в пророков. Самый первый наставник на земле, иң беренче пәйгамбәр кем булды? Адам алейхиссалам. Моның соңына бик күп пәйгамбәрләр килде. Ибраһим, Исмаил, Яқуб, Яхья, Юсуф, Муса, бик күп пәйгамбәрләр килде. Иң ахыр заман пәйгамбәре кем булды? Безнең пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Һәр бер пәйгамбәр нәрсә белән килде? Нинди укыту белән килде? Нинди послание белән килде пәйгамбәрләр? Иң беренче бөтен пәйгамбәрләрнең дә максатлары нәрсә иде? Ла илаха иллаллах, единобожие. Многобожие түгел, Аллаһның улы бар, кызы бар дип әйтү түгел, единобожие, Бог един. Кул хуаллаху ахад, Аллаһ Таала бер. Аллаһ Таала ихтиячсыз камил хуҗадыр, ни в чем не нуждается, лам ялида, ни от кого не родился, никем не рожден, ва лам якун лаху куфуан ахад, и нет ему равных. Аллаһ Таала бар бер. İhtiyaçsız kamil hocadır. Hiç kimden tumadı, hiç kimden tudurmadı. Аңар тең bulgan bir nindi zat yok. Mana bu единобожие. Birinchisi Allohga iymon keltiru, farishtalarga iymon keltiru, payg'ambarlarga iymon keltiru. Buning so'ngida kitoblarga, Zabur, Tavrat, Injil ham Qur'on, Bibliya, Evangeliya ham eng oxir zamon payg'ambarina ingan kitob, u narsa ul Qur'on. Buning so'ngida takdirga, судьбага, предопределениега иман келтиру. Аллах субхана ва таала инде безнең кем буласыбызны, ничек буласыбызны, кайчан туасыбызны, кайчан үләсебезне Аллаһ Таала предопределил. Ләкин Аллах субхана ва таала әйтә, монсы халал, монсы харам. Кайбер кеше әйтүе мөмкин, Всевышний предопределил, пока 2 цистерны не выпью водки, я не успокоюсь. Алай түгел. Аллаһ Таала харам диде, тигене моны халал диде, моны ак диде, моны кара диде. Бу ярый, ярамый. Инде сайлау, ихтияры, выбор синнән. Акыл бирде, һәм әйтте, менә бу ярый, файдалы, менә бу зарар, ярамый, харам. Менә шуны сайлап алу, Аллаһ Таала безгә дин җибәрде, Qur'an җибәрде, һәм галимнәрне җибәрде. Менә шушы Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шушы сорауларга җавап бирде дә, һәм Җабраил әйтте, садакта, дөрес әйттең. İmanını da, İslam'ını da dürüst cevap verdin. Üçüncüsü, وَمَا الْإِحْسَانُ İzgilik nerse? Bulagi diyani, yaxşılık, izgilik nerse? Şu vakitini her birimizden sırasak izgilik nerse? Birimiz ayta namaz diye, birimiz ayta roza diye, birimiz ayta zekat diye, etiyenine izgilik kılu, kurban çalu, kurşun bile yaxşı yaşav. Bir küp izgiliklerinin bir küp türü var. Разновидность этих хороших деяний очень много. Lakin Peygamberimiz iki cümle bilen cevap verdi. Bir cümle bilen cevap verdi. Nasıl dedi? El-ihsanu en ta'budullaha ke'enneke tarahu fe in lem yekun tarahu fe innehu yarak. Fe in lem tekun tarahu fe innehu yarak. İzgilik ol. Kayağına bulsan da, nigine işlesen de, hatta bir tav tişiğine kirip kaçsan da, Allah Teala meni görüp turabit, min anı görmesem de dibeytu. Где бы я ни был, Allah Всевышний меня видит. Мен үзем генә икән, икенчесе Аллаһ ул мине күрә. Без икәү генә икән, өченчесе Аллаһ ул безне күрә. Шуның өчен бар бит совесть лучший контролер. Кая гына булсаң да Аллаһ Таала мине күреп тора дигән кеше бер кашанда начарлык эшләми, бер кашанда бызык эшләми, бер кашанда алдамый, ялганламый, бер кашанда кешене рәнҗетми. Менә шушы Рамазан айында бик күп вагазлар ишеттек. Бик күп китаплар укыдык, бик күбебез Qur'anнар укыды, кайберләре берничә тапкыр Qur'an чыкты. Ләкин Рамазан айында гына булмасын ул җәмәгать. Не будьте рабом Рамазана, а будьте рабом Всевышнего дигән сүз бар. Рамазан айында гына изгелек кылып, башка айларда шуны онытсак, күрәбез Рамазан айында беренче тарвихта мәчетебез тулган. Bir 15 gündən soң аның bir 20% әзәйгән. Ramazanның актык көндә тагы да кешеләр әзәя.
Аңлашыла, кіші арый, әзірек кіна анда организм перестраивается, понятно, или башқа мәшітті кете, мұнда имам нашар оқыта, тігінде яқшырақ оқыта деп, алар әзірек кіна ротировка ясыйлар. Әмі ләкин, Рамазан айында кішілер бик көп изгілік қылалар, Рамазан біту білен тишина. Міне олай болмасын. Рамазан біту білен де шуны давам етек жамағат. Allah subhanahu wa ta'ala Ramazan ayındağına түгел, başqa aylarda şuşunday izgirlikler qırğa bizga nasip ham yasar qılsa idi. Ham bir ay birdə to'xtalasım kela. Bunda kişiler keldik namazga. Qay bir kişiler jumagagına kelalar. Qay bir kişiler gayetgagına kelalar. Elhamdülillah. Kimdir gayetgagına kela, kimdir jumagagına kela, kimdir 5 vaqt namazga kela. Lakin bilib turaq jamaat. Хаж, истибиздан тиша, агар да акшабыз болмаса. Если нет денег, то не обязательно тебе ехать в хадж, потому что ты не можешь поехать. Паспортың болмаса, рұқсат болмаса, виза бермеселер, сәлеметлігің болмаса, хаж істіңнен тиша. Рамазан айында, агар да сенің сәлеметлігің жоқ екен, если нет здоровья, если у кого-то сахар, там другие болезни, где надо обязательно применять лекарства, Allah Teala kış yetmegen narsa bilen yüklemi ve men kana minkum marizan aw ala safarin. Kimdir avru bulsa, yeki seferde bulsa, putешествиеде bulsa, ol vaqtni bir kunga bir kun selametlengeç ham seferden qaytqaç tuta. Bala emizuvchi xotinlar, qirsaqli yukli xotinlar, alар tutmaylar, chunki u balaga zarar keltiruvi mumkin. Agarda yo'q, men tuta olam deb tutar ekan, ularning ishi chunki baribir bir kunga bir kun to'ylarga kerak. Zakat, очистительные милостыня, zakat, boy kishilar beradilar. Kishining agarda aqshasi yo'q ekan zakat bermay. Qarag'iz, o'lsang o'l zakatingni ber. O'lsang o'l urazangni tut. Tilasang ishla, lekin hajga bor degan so'z yo'q shariatimizda. Dinimiz bek yengil. O'zimizgina qo'y bir vaqtni dinimizni avraytamiz o'zimizning nodonligimiz bilan. Shuning uchun muhtaram aziz qardoshlar, qarag'iz. Zakat bo'lsin, haj bo'lsin, qurban. Qurban agar da aqshang bor ekan, qurbanni shalasың. Aqshang yo'q ekan, senga beradilar qurbanni, chunki u тебя ниже прожиточного минимума, sen sariqni sotib ola olmaysan. Sening kurshing boy, ul shaladi, senga iting kirta, tigisida iting kirta. Qarag'iz, tigizlik nende islomda. Bir qachonda Alloh taolo kishini kishi yetmagan narsa bilan yuklamay, lekin bir narsa namoz bir qachonda istimizdan tushmay. La ilahe illallah Muhammed Resulullah deb iman keltirdik ekan, istibizda namoz farz. Agar da sen bosib o'qiy olmaysan ekan, o'tirib o'qi. O'tirib o'qiy olmaysan ekan, yotib o'qi. Yotib da silkina olmaysan ekan, ko'zing bilan bo'lsa da ishora qilib o'qi. Aqimus salata li zikri. Alloh taolo aytdi, meni zikr etishing. Читайте намаз для того, чтобы поминать меня, Alloh taolani esga olish uchun. Qarag'iz, namoz birinchilikda istibizdan tushmay. 24 saat vaqtimizning birgina saatin namoz Allah. 5 vaqt namozni agarda topqirlasang, qoyadir 10-11 minutga har bir namozga shulay ketadi taharati bilan birga. 1 saat. Qolgan 23 saatin asha, ish, yoli, jiqla, bodurstvoy, o'yna, 1 saatin bir Allohga. Endi qay bir kishi yo'q, dunyo, mashaqqat, aqsha, balalarni endi tarbiyalab taratib bitirdi. Balalar ketgach endi rahatlanirman de. Ondan da ko'proq aniqlar qayta. Bu yurt, kichkina yurtni solib bitirdim. Endigina shu yurtda rahatlanib yashimdi. Andan so'ng appetiti o'sada tazurroq yurt sola boshlaydi. Alloh taolo mashaqqat bera. Shayton har vaqt mashaqqat bera, namozni o'qitmasqa, ro'zani tutmasqa. Anar mümkünçilik de bire, baylık da bire, eyde, qartaygaçtı, pensiyaga çıkkaçtı. Lakin ana tigiler 59 yaşta öldü, bunsı 60'a gitmedi. Көз aldığımızda anday dostlarımız var. Bizge indi 60'tan uzdık. Mengi yaşayan şekilde öyleybiz. Şunun için de muhterem aziz kardeşler, خيركم من لم يترك آخرته لدنيا ولا دنيا لآخرته ولم يكن كلا على الناس dedi Peygamberimiz. Sizin en hayırlı bendeleriniz şul. Dünyası için ahiretini taşlamagan, ahireti için dünyasını koymagan, hem kişi üstüne yük bulmağınız. Dünyasını da alıp barığız, bayda bulığız, kişili de bulığız. Mine degen bulsun maşinalarınız, mine degen bulsun yurtlarınız.
Бүтін кіші сықланып қарап тұрсын, вот мусульмане как живут, вот молодцы, и трудиться могут, и работать могут, и помогать могут, и раздавать могут, и хороший сосед, хороший муж, хороший наставник. Міне шулай болсын, мұсылмандар. Ләкин шулық вақытта ақиратыңны ұнытма. Дүния белән ақиратыңны тигез алып бар. Шулай болғанда дүнияда яшау да көңіллі бола. Һәм дүниядан кету өлімдә қорқыныш булмый, чөнки тегендә иншаллах жәннәт көтеп тора. Мәңгілік, бақи, вечность. Көз алдығызға кетіріңіз. Менә монда 90 ел яшәгән кеше, о, ничек күп яшады дибез. Анда 90 ел гына түгел, 900 ел гына түгел, анда мәңгілік. Шушы мәңгілеккә менә бу дөньяда хәзерләнергә кирәк. Әйе, дәрвиш булып китте, анда бөтен дөньяны оныт дигән сүз түгел. Бөтен дөньяны онытып кына яшап булмый, ахиратыңны онытып кына яшап булмый, дөньяны карар кирәк, ахиратың белән дөньяңны бергә карар кирәк. Менә икесен бергә карасаң, ул вакытны сине дөньяда да хөрмәт итәләр, ахиратта да Аллаһ Тәала җәннәт белән безне мушарраф кыла торган була. Алхамдулиллах. Менә шушы бүген бәйрәм. Бүген зак итеп вагыз сөйләүдә хикмәт юк. Сез вакытлы җыелдыгыз, шуның өчен без иртәрәк чыктык, иртәрәк тамамлыйбыз. Менә бүген дуа кыла торган вакыт. Дуа ул нәрсә? Дуа это мольба, это молитва. Дуа ул гыйбадәтнең җилеге. Кулыңны күтәр дә дуа кыл, и Раббым, о мой Господь, и Раббым бир миңа. Уразамны тоттым, закатымны бирдем, изгелекләр эшләдем. Инде хәзер син миңа бир дип без Аллаһ Тәаләдән имеем право требовать. Хакыбыз бар сорарга. Чөнки Аллаһ Тәалә әйткән иде: "Фазкуруни азкурукум." Сез мине искә алыгыз сәламәт вакытларыгызда, көчле вакытларыгызда. Азкурукум, мин сезне искә тотармын авыр хәлгә төшкәч диде. И Раббым, бир миңа. Уразамны тоттым, намазымны укыдым. И Раббым, бир миңа сәламәтлек, бир миңа тәүфик. Балаларым үсеп килә, аныкларым үсеп килә, аларга бир сәламәтлек, тәүфик. И Раббым, бир миңа малайыма хәерле бәндә, кызыма хәерле ир насыйп ит. Әйе, хатыныма тәүфик бир, сәламәтлек бир. Әти-әниләремә озын гомер бир. Дөньядан үттеләр икән, аларның рухларын шат кыл, аларны җәннәт белән мушарраф кыл дип, менә шушы дуа кыла торган вакытлар җәмәгать. Кирәкми муллага садака биреп, ты за меня помолись, пожалуйста, дип. Кирәкми. Мулла үзе өчен сорасын, без үзебез өчен сорыйк. Әйе, вала тазиру вазиратан визра ухра. Кыямат көнендә теге мулла синең гынахыңны ала алмый, син дә аныкын изгелеген ала алмыйсың. Шуның өчен һәрбер кеше кыямат көнендә үзе өчен җавап бирә. Аллаһдан сорарга ялырга кирәкми. Не надо стесняться спрашивать у Всевышнего. Хуҗадан сораганда бит әле 15-не сорыйм әле, 5-не бирсә рәхмәт дип әйтәбез. Аллаһ Тәала бирсә күп итеп бирә. Аллаһ Тәаләнең иң зур безгә биргән бүләге нәрсә? Ул безнең тәүфик, безнең истинный путь. Соңыннан сәламәтлек. Карагыз, сәламәтлек булмаса бүген монда килә алмас идек. Күпме безнең туганнарыбыз йөри алмыйлар, инвалидлар, постельдә яталар, давлениялары, ниләре килер иде, ул монда килә алмый. Ә без килдек. Күрәбез, ишетәбез, аңлыйбыз, фикерлибез. Шуның өчен алхамдулиллах, Раббым, менә шуның өчен сиңа рәхмәт дип, Аллаһ Тәаләгә без рәхмәт укып, Аллаһ Тәаләдән сорарга тиешле булабыз. Әйе, сырык Аллаһ Тәаләдән. Удгуллаха ва антум мукунуна бил иҗаба диде пәйгамбәрбез. Аллаһ Тәаләдән сорагыз, просите Всевышнего, ва антум мукинуна бил иҗаба. Бер дә шикләнмәгез. Не сомневайтесь. Кабул итер микән, итмәс микән? Менә берсен кабул итсә ярар, тегесен кабул итмәс, наверное, дип түгел. Сорагыз Аллаһ Тәаләдән. Мәрхүмә әнием әйтмешли, аяк терәп сорагыз Аллаһ Тәаләдән. Ләкин буш кына түгел. Аллаһ Тәаләдән сораган вакытта Аллаһга да бирергә кирәк. Аллаһга бирергә кирәк нәрсә? Намазыбыз, уразабыз, изгелегебез. Менә алхамдулиллах, ай буена ураза тоттык. Ай буена изгелекләр эшләдек. Һәм бүген менә шатлык. Алхамдулиллах, ураза бетте. Бүген бәйрәм итәбез. Балаларыбызны яңа елда гына түгел, 8 мартта гына түгел, 23 февральдә ирләргә насыйп бүләк итеп кенә түгел. Балаларыбызны шушы 2 гаиттә, Курбан гаитендә, ураза гаитендә бүләк бирик. Хатыннарыбызга бүләк бирик. Әйе, чөнки яңа ел безнең бәйрәм түгел. Тегеләр дә безнең бәйрәм түгел. Безнең иң зур бәйрәм ул 2 гаит һәм атна сайын булган бәйрәмебез, ул безнең җомгаларыбыз. Җомгага килик. Мәхәлләбездә бүген шаговый доступности мәчетләребез бар. Машиналарыбыз бар. Кайбер шәйтан юк, бензин әрәм итмим әле. Машинаны исраф итмим әле. Мәчеткә дә җирергә ярамагач, ул нигә кирәк ул машина?
Дусларының да хәлен белергә, әнинең янында авылга кайтырга шуны кулланмагач нигә кирәк ул сиңа машина? Мәчеткә бармады, әниеңә бармады, туганнарына җирмәде. Аллаһ Тәала тотты да яңар әйләндереп куйды машинасын. Мөгләгән сум белән аны ремонтка кирәк була. Шуның өчен изгелектә тузган машина ул безне җәннәткә алып бара. Изгелектә тузган аяк киемнәребез ул безне җәннәткә алып бара. Аллаһ Субхана ва Тәала шушы хакыйкатьне аңларга насыйп әйләсә иде. Аллаһ Субхана ва Тәала илләребезгә, көннәребезгә иминлекләр, тынычлыклар бирсен. Авыруларга Аллаһ Тәала хәерле шифалар насыйп әйләсен. Тоткан уразаларыбыз Аллаһ хузурында бу кабул булсын. Җөмләбезне төрле бәла казалардан, хауф хәсрәтләреннән, бала хәсрәтләреннән, сугыш афәтләреннән, башка төрле фитнәләрдән, зәхмәтләрдән, көнләшүчләрдән Раббым үзе безне сакласын. Киләчәк Рамазан айларыбызны бергәләшеп күргә Аллаһ насыйп әйләсен. Һәм тиешле була җәмәгать, үзебезнең хуҗаларыбыз, президентыбыз, аның ярдәмчеләре, хакимият башлыклары, карагыз, алар ураза буена ифтарлар кылдырдылар. Мусламаннарга ярарга тырыштылар. Әйе, алар өчен дә без дуга кылырга кирәк. Аларга җиңел түгел. Аларга җиңел түгел. Җиңел түгел. Әйе, балаларны каядыр заткан вакытта, кайбер кешеләрнең мәйетләрен каршы алган вакытта аларга җиңел түгел. Шуның өчен менә шушындый фитнә вакытында, фитнә это смута. Менә шушындый фитнә вакытында нишләргә кирәк дип пәйгамбәребездән сорадылар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, менә шушындый фитнә вакытында иң беренче имсак алейка. Телеңне тый. Придержи язык. Күп сөйләшмә. Ана күп кайбер блогерлар бик күп сөйләшеп, тигене критиковать итеп, моны критиковать итеп, Алла сакласын, кемне төрмәгә утырттылар, кемне кулга алдылар. Күп сөйләшмә, син файда китермисең, аңа кемнедер SMS-ка пересылай итеп. WhatsApp-тан яки анда Instagram-дан кирәкмәгән, аңламаган нәрсәләрне күчереп файда итмисең. Телеңне тый, артык сөйләмә. Сөйләсәң дә астагфируллаһ, Аллаһу акбар, субханаллаһ дип тәсбихларыңны әйт. Икенчесе фалиясага бәйтек. Гаиләңә, хатыныңа, балаңа, туганнарыңа күбрәк игътибар бир. Больше уделяй внимание детям, внукам, жене и близким. Менә шундый вакытта оберегай их, сакла аларны төрле фитнәләрдән. Һәм икенчесе вабика аля хатиатика. Тәүбә кыл. Покайся. Аллаһ Тәаләдән гафу итүне сора. Ничек шулай булды? И Раббым, нигә җибәрдең безгә бу бәлане? Әгәр дә без бөтенебез дә правильно булсак, Аллаһ Тәалә кушканча яшәгән булсак, шөкранә кылып Аллаһ Тәаләгә зикр әйтеп, тәсбих әйтеп, намаз укыган булсак, бәлки бу бәла килмәс иде. Ә без канәгатьсезлек күрсәттек. Әйе, Аллаһ Тәаләгә вакытында тиешенчә рәхмәтләр әйтмәдек. Аллаһ Тәаләне олыламадык, намазлар укымадык, уразасын тотмадык, и Аллаһ Тәалә безгә бәла җибәрә. Тегеләй аңламасыз икән, мәгез сезгә менә булай дип Аллаһ Тәалә бәлаләр җибәрә. Шуның өчен менә шушындый фитнә вакытында үзебезне, телебезне һәм гаиләбезне сакларга Аллаһ Тәалә насыйп әйләсен. Җәмәгать, хәзер намаз укыйбыз.